Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба койбер темалар турында. 22 июнь хәтер һәм кайгы көне Чаллыда бөек ватан сугышы солдатларын искә алдылар. Чаллыда берничә атна карбыз һәм кавын сата башладылар. Аларны кайчан алсаң яхшырак, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Бөек ватан сугышы башлануга 78 ел, 1941 елның 22 июнь таңында немец гаскәрләре Советлар Союзы чиген үтеп керәләр. 4 ел дәвам иткән сугыш бер генә гаиләне дә читләтеп узмый. Хәтер һәм кайгы көнен һәр елны бөтен ил билгеләп үтә. Җиңү паркындагы һәйкәл янына ветераннар, балалар, автозавод районы хакимияте вәкилләре җыелган. Бөек ватан сугышы башлануын күреп ишетеп белгән өлкән буын бу кара көнне оныта алмый. Нәзимә Закировага сугыш чыкканда нибары бер ай була. Сугыш елы ятимемен менә. Бер ай чакта сугыш башланган. 6 айда әтием башын куйган, илем башкаласын яклаган. Әткәй, әнкәй, хатын һәм 4 бала ничек дөнья көтәр дигәнсең. Түздек, батыр булдык барыбызда. Илгә килгән хәсрәт, нишләрсең? Безгә имин тормыш яулап башларын салган солдатларны, аларның балалары, оныклары бүгенге яшь буын искә ала. Чаллыдан Бөек ватан сугышына 14 меңнән артык кеше киткән, шуларның 5 меңнән артыгы кире әйләнеп кайтмаган. Хәзерге вакытта автозавод районында фронтта катнашкан һәм тылда эшләгән 419 кеше яши. Алар җиңүнең нинди авырлыклар белән килүен бик яхшы белә. Римма Султанова, Константин Величков, Әнис Ихсанов, яңалыклар. Президент мөрәҗәгать иткән Люльковичлар гаиләсенә ярдәм күрсәтелә башлады. Гаилә 5 ел элек Донецк өлкәсеннән Чаллыга күчеп килгән. Әмма бу көнгә кадәр Россия гражданлыгы ала алмаган, чөнки документлар белән кыенлыклар чыккан. Туры әңгәмә вакытында Владимир Путин Татарстан җитәкчелегенә мәсьәләне тиз арада хәл итәргә кушты. Теманы Фәридә Собирҗанов дәвам итә. Люльковичлар гаиләсе бүген Россия Федерациясе гражданлык хукукларын алу өчен документларын Үзәк районның ичке эшләр идарәсенә тапшырды. Документларны бик тиз кабул иттеләр, хәзер көтәсе генә кала. Мы пошли сюда, здесь нас встречал, мы немножко подождали, Сергей Михайлович Викулов, вместе с ним зашли, и вот начальник принял у нас документы. Гаилә белән бүген шәһәр мэры Наил Мәхдиев та танышты. Люльковичлар 11 кеше 3 бүлмәле фатирда яши. 9 баланың мәктәп яшендәгеләре укый. Гаиләне матди яктан тәэмин итүче өлкән уллары Ричард. Әтисе кебек үк музыкант. Гражданлык хукуклары булманга күрә рәсми төстә эшкә урнашу бик авыр ди ул. Я закончил музыкальное училище в Харькове, то есть по классу гитары. То есть, я преподаватель официально по образованию, преподаватель гитары, дирижер оркестра. То есть у тебя профильное образование? Да, именно гитарное. То есть, ездить по поводу, к ребятам повезло, что в группу. Вот, и, в принципе, этим зарабатываем. Где мы только не выступали. Сегодня тоже у нас вот там в Фордиаох, в Агдаше у нас корпоратив, сейчас тоже поеду. Сегодня тоже будем там играть. Ну и играете вообще, хватает на жизнь? Да, сейчас хватает. Люльковичлар тормышка зарланырга күнекмәгән. Шәһәр мэры һәр даим ярдәм итәргә сүз бирде. С учетом невысоких ваших доходов мы окажем материальную помощь. Вот я не зря депутатов городского совета с собой взял. Я думаю, что эти вопросы отдельно тет-а-тет обсудим и решение найдем. Люльковичлар гаиләсе белән шәһәр мэры әле алга таба да очрашачак. Бу семья татарларда әйтәләр бит. Нужа күргән семья. Тормышның кадерен беләләр. Иң беренче сорау получение гражданства. Бу вопросны хәл итсәк, калган вопрослар, калган сораулар автоматом будут, конечно же, решены. Төшке ашны әзерләү мөмкин түгел, фастфуд белән тукланабыз. 18:03 йортының беренче подъездында яшәүчеләр инде икенче көн газсыз утыра. Алар моның сәбәбен белмиләр. Газ шәршәмбе төнендә өзелгән. Шәһәр газ хезмәте белгечләре торбаның бер өлешен кисеп томалап куйган. Лилия Гатина теманы дәвам итә. 18:03 йортының беренче подъездында яшәүчеләр газның үзелгәнен иртән эшкә җыенган вакытта күреп ала. Аларның сүзләренә караганда, зәңгәр ягулык өчен вакытында түләнгән. Барлык квитанцияларда кулда. Халык газны үзү сәбәбен аңламый. Мы просто в шоке. Утром встала, даже чайник не могла поставить, газа нет. По какому поводу? Я все квитанции плачу вовремя, в сроки. Без газа остались. И сказали, еще неделю газа не будет.
Просто ужас какой-то. У меня лежачий отец, инвалид 2 группы, который уже сутки не может нормально питаться, так как не могу приготовить еду, нет газа. А сами, получается, как питаетесь? Сами, вон. Также пойти пироги покупать. Сколько уже можно? Роза Хайруллина газны сүндергәннән соң ук беренче катка төшкән. Нәкъ шунда ул кулдан язылган белдерүне күреп алган. Анда газны төзекләндерү эшләре аркасында вакытлыча үзеп туру турында әйтелгән. У меня маленькие дети, вот, и их нужно кормить. Я позвонила в службу газа, они сказали, что 104. Сказали что можете сходить в кафе, вот, покормить там детей. Целый день я по кафе ходить не могу. Вот, это же надо ребенку кашу варить, суп. 18.03 йортының беренче подъездында 34 фатир бар. Бирдә яшүчеләрнең күбесе кечкенә балалы гаиләләр һәм пенсионерлар. Арасында инвалидлар да бар. Хәлне ачыклар өчен без Челны газ оешмасына мөрәҗәгать иттек. Оешма вәкиле сүзләренә караганда, 18.03 йортының беренче подъезды янында урамда газ исе турында әйтелгән гариза килгән. Авария бригадасы урынга килеп сәбәпне ачыклый һәм газны өзә. Повторный пуск газа произвести не предоставилось возможным по причине отсутствия доступа в квартиры на момент устранения утечки и невыполнения технического регламента при проведении испытаний внутреннего газопровода на герметичность. Газны кабат җибәрү өчен барлык хуҗаларның өйдә булуы һәм Челны газ предприятиесе хезмәткәрләрен фатирга кертүләре кирәк. Моның төгәл көне әлегә билгеле түгел. Мәсьәлә безнең контрольдә кала. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Июнь башында ук кибет һәм базар киштәләрендә карбыз, кавыннар сата башладылар. Беренче көннәрдә аларның 1 килограммы 100 сумнан артык иде. Хәзер исә бәяләр төшүгә таба бара. Шулай да шәһәрдәшләр бу культураларга шикләнеп карый. Кайберләре карбыз ашарга иртәрәк дип саный. Карбызларны кайчан сатып алсаң яхшырак, Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Күпләп сату базарларының берсендә карбызларның чираттагы партиясын кайтардылар. Аларны Казахстаннан алып кайталар. Карбыз баллы ди сатучылар. У них такая программа. Они очень мало удобрений дают арбузам. И там погодные условия такие, что жара там сейчас 45, скажем, градусов, 50 градусов такая жара. Бер ноктада карбызларны ел әйләнәсе диярлек саталар. Тәҗрибәле сатучылар аларны дөрес саклый белә. Шәһәрдәшләр карбызны яңа ел өстәленә ала. Мартта эшмәкәр беренчеләрдән булып Ираннан кайтарылганнарын сата башлый. У нас хорошее хранилище есть, хорошо сохраняем. С Ирана самый первый арбуз я привозил, уже 2-й месяц арбуз торгую. И люди довольны, кто покупает, еще приезжает. Эре сәүдә нокталарында үз лабораториялары бар, продукция ветеринария контролен уза. Махсус җайланма белән нитратлар күләмен үлчиләр. Вот посмотрите, 1 миллиграмм на килограмм. При допустимости арбуза 60 миллиграмм на килограмм. А у вас 1 миллиграмм выходит, да? 60 раз почти меньше. Да. Тиздән карбызларны Әстерханнан һәм Волгоградтан кайтара башлыйлар. Августта Россиядә дә өлгерә. Оренбург өлкәсеннән алып кайтачаклар. Кавыннар исә әлегә Үзбәкстаннан, тиздән киштәләрдә Әстерханнан колхозницалар, Казахстаннан торпедалар барлыкка киләчәк. Роспотребнадзор мондый культураларны тукталышларда, автомобиль юллары кырыенда, комплексларда сату тыела дип кисәтә. Кавын һәм карбыз зарарлы газларны үзенә тиз сеңдерә. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Дәүләт Думасы хаҗ кылу турында закон кабул итте. Аның нигезендә хәзер кешеләрне изге җирләргә алып бару белән бары тик дини оешмалар гына шөгыльләнә алачак. Соңгы елларда сәяхәтне оештыручылар арасында намуссыз фирмалар да булды. Яңа закон андыйларга халыкны алдарга юл куймаячак. Документта хаҗ кылуның статусы һәм аның туризмнан аерылып торуы турында язылган. Бүгенге амнашлар, мин сезнең белән саубуллашам, сен сау булыгыз. Покупай шубу летом со скидкой до 70%. Сотни моделей шуб. Большие размеры в наличии. Рассрочка только с 21 по 23 июня в Экспокаме. Да. Датсун. Да, практичный. Да, доступный. Да, Датсун. Санаторий Шефаласу Ижминводы приглашает на отдых и лечение на особых условиях. Спецпредложения, акции, выгодные цены. Ловите на сайте ижмин.рф.